Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Әлеге чыгарылышта біз сезгә атна дәвамында татарлар тапшыруында урын алган иң кызыклы видео язмаларын күрсәтербез. Киләчәк яшьләр кулында, алар өметле, бай фикерле, яңа идеялар белән яналар. Иң мөһиме татар җанлы. Сүзебез 8-нче Бөтендөнья татар яшьләре форумында катнашучы делегатлар хакында. Әлеге чарада 30 чит илдән, 60 Россия төбәгеннән һәм Татарстан районнарыннан барлыгы 1000-гә якын делегат катнаша. Форум программасы бик бай, иң мөһим мәсьәләләр пленар утырыш барышында күтәрелде. Тулырак Гөлия Садыкова видео язмасында. Бөтендөнья татар яшьләре форумы үз эченә Россия төбәкләре һәм чит илләрдәге 130 татар яшьләре оешмасын ала. Бүген алар барысы да биредән бер мәйданда тәҗрибә уртаклашалар, фикер алышалар. Фаида татар яшьләре оешмаларының проектлар аллеясы оештырылган иде. Проектларның һәр берсе милли татар халкының мәнфәгатьләрен алга сөрә. Без сезгә тәкъдим итәбез ике проект Мәскәүдән. Татар яшьләре ру порталы. Аның ярдәмендә сез үзегезгә кирәкле әйберләр таба аласыз. Танышуларны, маркетлар, бөтен хезмәт товарларны, онлайн радиосы. Сәләт Вики мәктәбе ул гомумән Бөтендөнья күләмендә уникаль проект. Чөнки бармакларда саналырлык шундый мисаллар кайчан викимедислар, балалар белән эш алып баралар. Һәм безнең очракта Сәләт Вики мәктәбе проекты ул яшь буынны, аеруча инде сәләттә булган сәлкешләрне, әйдәманнарны Википедия мөмкинлекләр белән таныштыру һәм инде әлбәттә аларны шул мөмкинлекләрне киләчәктә дә кулландыру. 8-нче Бөтендөнья татар яшьләре форумының пленар утырышы башланырга санаулы минутлар гына калып бара. Без менә хәзер Корстон сәүдә күңел ачу үзәгенең зур залында. 10-нчы татар яшьләре белән аралашып алыйк. Бөтен Кытай буенча 3000-гә хәтле татар гына бар. Бик әз. Һәм анда без һәр ел Сабан төбергә узабыз. Һәм Нәүрүз бәйрәмендә бергә уздырабыз. Гаит бәйрәмнәрендә, Курбан гаиттә, Ураза гаиттә бергә гаиләләргә барып, кунакка булып, кунакларга чакырып, шулай аралашып бетәбез. Шуңа күрә телләребез сакландылар. Ничә тел беләсең үзең? 7 тел беләм. Ләкин татар теле минем өчен ул әни тел булгач һәм мин татар телен сөйләшкәч бик рәхәтләнеп китәм. Үзем форумда катнашкан иптәшләргә бер теләгем тырмашып татарча сөйләшегез. Башка телләрне кымаша аламагыз. Казахстанның һәр шәһәрендә татар, башкорт мәдәни үзәкләре үз эшләрен эшли. Анда әбиләр да, бабайлар да, яшьләр да, балалар да йөри. Әмма безнең татар теленең дәрәҗәсе шундый югарыда түгел дип уйлыйм. Безнең яшьләребез инде күбесе русча сөйләшәләр. Гаиләләрдә русча сөйләшкән кешеләр, алар татарча белмиләр, үкенечкә каршы. Һәм минем гаиләмдә әбием, әнием татарча сөйләде. Ирем немец булса да, ул безнең татар телен укып, татарча җырлар җырлый һәм шулай без татар телен саклап калабыз. Иң күп делегатлар Башкортстан Республикасыннан һәм Мәскәүдән килгәннәр. Biz 100 кеше Мәскәү өлкәсе белән бергә, һәрберебезнең башыбызда түбәтәй. Шуңа күрә менә шул максат белән без килдек. Димәк, татар милли киемнәрен дә шулай масштабировать итүне русча әйткәндәме? Менә Ленар әйтеп китәле, бүген татар яшьләренә ни җитми? Бүген татар яшьләренә җитеп бетми, бәлки милли үзаңлык. Татар яшьләре үзләренең миссиясын аңласа, менә алар татарның киләчәге, теленең киләчәге менә алар нәкъ шуларның кулында. Татарстанның киләчәге һәм гомумән милләтнең киләчәге нәкъ алар кулында икән аңлап алсалар, бик яхшы булыр иде, чөнки бу безнең миссиялар тиеш, чөнки яшьләрдә генә безнең киләчәк. Яшьләргә бәлки бераз ирек җитеп бетмидер, ләкин бүгенге көндә бу шундый яңа буын җитте. Ул ирекле уйларга тырыша, ирекле ниндидер эшләр эшли. Пленар утырышны Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев ачып җибәрде. Яшьләргә Татарстан Республикасы президентының тәбрикләү хатын яңгыратты. Шәхсән дә форум эшенә уңышлар теләде.
Һәммәсен илттереп, менә шулай бер-беребез белән аралашып, дус булып, яңа дуслар табып, бергәләшеп, ныклап эшләп, үзебезнең татарлыгыбыз өчен, милләтебез өчен горурланып, алга барырга. Чыгышы ахырында Васил Шәйхразиев татар яшьләренә Татарстан Республикасының һәм Бөтендөнья татар конгрессының дәрәҗәле бүләкләрен, мактау һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Чара аерым чыгышлар белән дәвам итте. Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин соңгы 2 елга нәтиҗәләр ясады. Чыгышында ул яшьләрнең интеллектуаль яктан үсештә булганын, шактый активлашуын билгеләп үтте. Соңгы 2 елда гына Казанда 25кә якын татар телле берләшмә барлыкка килгән. Безнең инде шундый шигар, ул 2050 елга кадәр безнең шундый план, хыяллар. Ничек итеп без аны күрәбез? Менә һәр чыгыш ул шушы схемага нигезләнгән. Һәрбер өлкә буенча шундый якынча карта төзибез. Безне кызыксындырган темалар ул гаилә һәм тәрбия, мәгариф һәм тел, яңа мәдәният, бизнес, фондлар төзү, стипендиялар булдыру, шул инициативалар белән чыгу, яңа мәктәп моделен популярлаштыру, ачык университетка беренче адымнарны ясау һәм башкалар. Алар бөтенесе дә резолюциядә үз урынын табачак дип уйлыйм. Пленар утырышның беренче өлеше чыгышлар белән дәвам итте. Икенче бүлеге иртәгә булачак. Резолюция кабул ителәчәк. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан. 5 көнлек форум кысаларында татар яшьләре Казан белән танышты, үзләренең проектларын да тәкъдим итте. Дискуссион мәйданчыкларда да актив катнаштылар. Форум турында тәфсилләп без сезгә иртәгә, ягъни дүшәмбе көнне татарлар тапшыруының махсус чыгарылышында сөйләрбез. Мәгълүм булганча, Ульяновск, Пенза өлкәләрендә һәм Мордовиядә бүген 2, ә Свердлов өлкәсендә 6 диния нәзарәте һәм мөфтият эшләп килә. Мөфтиятләр белән бергә төбәкләрдә мәчетләр саны да еллап түгел, айлап арта бара. Нәкъ менә узган гасырның 90нчы еллар азагында мәчетләрдә имамнар җитмәгәнлектән гыйбадәтханәләргә дөньяның төрле илләрендә укып кайткан татар телен начар белүче яшь имамнар эшкә килде. Шунлыктан кайбер мәчетләрдә вәгазьләр рус телендә алып барыла һәм традицион ислам дине дә инкар ителә башлады. Төбәк мәчетләрендәге бүгенге вазгыять хакында үз хәбәрчебез Рамис Сафин. Пенза өлкәсенең 11 мең кеше яшәүче Россиянең иң зур татар авылы Урта Әләзәндә моннан 3 ел элек 11нче мәчет ачылды. Мәчетләрдәге көндәлек һәм гаит намазлары да һәр чак туган телебездә алып барылган. Ләкин соңгы елларда авылга эшкә килеп, бирдә төпләнеп калган таҗик, үзбәк кешеләре булганлыктан, кайчакта мәчетләрдә рус теле дә кулланышка керә башлаган. Татарлар һәм үзгә тел белән сөйләшүче халык булгач, үзгә милләтләр булгач, biraz гына вәгазны, мәсәлән, Актыгын, урыс телендә дә була сөйләргә. Ләкин асылда татарча тиеш булырга. Татар әдәбиятына язучы Гадел Кутуйны биргән Татар Канадысы авылында да читтән килеп төпләнүче дин кардәшләребезнең саны байтак. Яшь имам Таһир хәзрәт рус телен камил белсә дә, гомер буе татар телендә аралашкан авылдашларына тугрылык саклый. Авылдагы 3 мәчеттә дә вәгазьләр бары тик татар телендә генә бара. Кайберләр сорыйлар, ник сез урыс телендә дә бераз сөйләп уздырмыйсыз дип әйтәләр. Мин әйтәм, безнең авылга килгәч инде татарчаны өйрәнергә кирәк сезгә. Әлбәттә, безнең татар милли телебезне саклар өчен тиеш татар телендә сөйләнергә. Әмма төрле милләттән килә торган җомаларда урыс телендә дә, конечно, игътибар бирәбез. Но күбесе татар тел. Якын тирәдәге татар авылларында яшәүче эшмәкәрләр бергә җыелышып сөйләшәләр дә Корбан гаете алынган гына авыл урамнарына ислам диненә кагылышлы һәм Коръән сүрәләреннән өзекләр язылган баннерлар куялар. Алар барсы да рус телендә. Урыс телендә язылган булса да, Аллаһ насип итсә, бу яңа куйган баннерларны киләчәктә үзебезнең татар телендә гарәп аятлары белән, Коръән аяты кәримәләре белән язып, аннары хадис шәрифләрендә язып, татарчасы аңлатмаларын һәм асты тагын урысча да аңлатмаларын бирәбез. Мондый баннерларны беренче булып Чуашстанның Батыр районы Шыгырдан авылында куя башлаганнар иде. Биредә әлмә такталар һәм баннерлар Чуаш Республикасы булса да рус телендә түгел, татар телендә язылган. Бәлки язуларның рус телендә булуы хәерлерәктер дә, чөнки башка милләт вәкилләре дә ислам дины турында аз гына булса да мәгълүмат ала. Мәчетләрдә барлык хезмәт татар телендә бара. Үзенең әнисенең телендәге кәлимәләрне, сүзләрне ишетүе йөрәгенә якынрак. Кайсы вагазны, кайсы телдә минем җәмәгатем
уңай кабул итәчәк. Әлбәттә үзенең ана телендә. Ульяновск өлкәсе авылларында башлыча барлык мәчетләрдә дә эш татар телендә генә бара. Өлкә үзәгендәге мәчетләргә монда эшләүче Азәрбайҗан, Таҗик, Үзбәк егетләре һәм ерак чит илләрдән килеп укучы студентлар да йөргәнлектән вәгазьләрне имамнар ике телдә алып бара. Biz чисто татарча укытабыз. Кимдә шуны конакта булса инде алар тыңлап торан гармаса, шурасын килеп яныбыздан. Россиянең күп милләтле Дагыстанның 2005 елда кабул ителгән конституциясе нигезендә республикада дәүләт теле булып рус теле һәм анда яшәүче халыкларның телләре санала. Аларның саны республикада 40-тан артып китә. 99,99% на русском языке. Но есть горные районы, где, естественно, есть свои родные языки. В основном в горных районах, в массиве горное население проповеди ведутся на своем родном языке. Илебездә моннан 8 ел элек уздырылган халык санын исәпкә алу мәгълүматлары буенча Свердловск өлкәсендә 143 мең татар гомер итә. Төбәктә 70тән артык мәчет исәпләнә. Кызганычка каршы, төбәктәге байтак гыйбадәтханәләрдә вәгазьләр рус телендә генә бара. Тагын шунысын да әйтик, Свердловск өлкәсендә 6 диния нәзарәт эшли. Проповеди ведутся в основном, в большинстве своем, на русском языке. У нас в Екатеринбурге большая беда. Вот вроде коренные люди, татары, башкиры, вроде как бы говорят, что мы мусульмане, что это там татарская, не татарская мечеть начинают делить. А сами по пятницам не ходят. Раз-два на пальцах рук хватит, если мечеть заполнена, ну, там 700, 1000 человек, 300 человек где-то заполнены и прочее, а 3-4 там на одной руке хватит пальцев, то татарина находится из этого количества. Кызганычка каршы Россия төбәкләре шәһәрләрендә мөселман милләтенә булган халыклар күп яшәгәнлектән мәчетләрдәге үзара аралашуына түгел, вәгазь сөйләүдә рус теленә күчеп бара. Бүгенге шартларда әлбәттә аны да инкар итеп булмый. Заманасы шул дибез. Татарстанның читтәге күп мәчетләрдә русча вәгазьләр бик күп. Ул традицион татар мәчетләре булган мәчетләрдә мондый хәл булга тиеш түгел. Безнең ата-бабаларыбыз, әби-бабаларыбыз гомер-гомергә мәчетләрдән башлаганнар. Кайсы илгә генә барып чыксалар да. Безнең күп җирләрдә имамнарыбыз, татар телле имамнарыбыз җитмәү аркасында төрле татар мәчетләренә, хәтта татарлар салган мәчетләргә башка милләтләрдән имамнар кирип бүген рәислек итәләр. Дуасын теләсә кем укысын, садакасы гына миңа булсын дигәндәй, вәгазьләр нинди генә телдә алып барылса да, үзебезнең тир түгеп, татар байларының хәләл малына төзелгән мәчетләребездә имамнар да татар булырга тиештер. Менә шуны кулдан ычкындырмыйсы иде. Пенза, Ульяновск, Свердловск өлкәләреннән Дагыстан, Татарстан һәм Чуашстан республикаларыннан Рамис Сафин татарлар. Узган уку елында Свердлов өлкәсенең татар авылларындагы 40 белем учагының 19-ында гына татар теле һәм әдәбияты укытылды. Быел ана телләре буенча килеп туган вазгыятьтә бу мәктәпләрдә уку-укыту системасы ничек үзгәрер, әлегә билгесез. Укытучылар август киңәшмәләрендә моңа ачыклык кертелер дип өметләнә. Әмма бүген шунысы мәгълүм, Уралдагы татар авылларында телебезнең юкка чыгу процессы тагын да тизләшәчәк. Һәм монда дәүләт думасы депутатларының гына түгел, телне өйрәнүне ихтыяри рәвештә сайлаган әтиәниләрнең өлеше дә керәчәк. Сүз Екатеринбург шәһәрендәге җирле хәбәрчеләребезгә. Бүген Свердлов өлкәсендә 140 меңгә якын татар яши, күбесе авыл һәм бистәләрдә төпләнгәннәр. Татарлар бөтен башка милләтләр белән халыкның 16% тәшкил итәләр. Төбәктәге белем бирү учреждениеләре арасында татар мәктәпләре нибары 1,5%. Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге даими вәкиллеге өчен бу саннар артында тулы бер авыллар, татар милләтенең язмышы. Безнең нәрсә бер шей. Туган телләрне ихтыяры өйрәнү, мәҗбүри рәвештә өйрәнү гамәлгә керде дигән сүз. Атнасына 2 сәгать булса да, туган телләрне укуның төп программасына керә дигән сүз. Әмма шул ук исәптән ана телләре исәбенә монда рус теле дә керә булып чыга. Шуңа күрә безнең инде фикеребез шул, безнең өлкәбездә рус теленә күп кенә балалар күчәргә мөмкин дип уйлыйбыз. Бүген менә мин үзебезнең милләттәшләр дә аралашып алдым. Әртә районында, Красноуфим районында яшәүче милләттәшләребез белән аралашып алдым.
Гомумән алган вакытта балалар авыл җирендә дә татар телендә сөйләшмиләр икән. Яслидән балалар бакчасыннан балалар инде туган телне белмәгән килеш чыгалар. Мәктәпнең 1нче классына алар инде туган телне белмичә киләләр. Һәм күп кенә балалар монда берничә елга караганда аермалы буларак мәктәптә үзара татарча сөйләшмиләр, русча аралашалар. Авыл җире өчен бу бик аянычлы хәл. Без инде моның нәтиҗәсен, то есть сәбәпләрен белергә дип сораштым инде мин, ни өчен шулай дип. Күп кенә ата-аналар, ничәдер еллар буе татар телен мәктәптә өйрәнмәгән ата-аналар, алар үз балаларын өйдә татарчага өйрәтмиләр, татарча сөйләшмиләр булып чыкты. Замана мәгарифе шәхескә юнәлтелгән тәрбиягә корылган. Әти-әниләргә балаларга сайлау мөмкинлекләре зур. Мисал өчен укучылар гуманитар яисә математиканы тирәнтен өйрәтү сыйныфларын сайлый алалар. Хәзер туган телне сайлау мөмкинлеге дә бирелде. Бүген татар телле ата-аналар 2 төркемгә бүленде. Кемдер каршы, икенчеләре татар телен укыту яклы. Өлкән сыйныфларда балалар имтиханнарга әзерләнәләр. Алар рус телендә бирелә. Югары уку йортларында да укыту татар телендә алып барылмаячак әлбәттә. Тик менә рухи һәм мәдәни кыйммәтләр югалмасмы? Улы малаем мәктәпне укып бетеп, Екатеринбургта укый инде колледжда. 3нче курсны бетте быел. Монда мәктәптә безнең авылыбызда татар телен укыды балам, малаем. Татар теле кирәк дип уйлыйм. Ул өйгә килде исә безнең белән татарча сөйләшә, иптәшләре белән, туганнар белән татарча сөйләшә, энекәйләре белән. Уртанчы малаем тоже татар телен укый монда авылда. 3нче малаем быел 1нче класска керә. Татар телен укыйлар, укысыннар, кирәк дип уйлыйм. Мин 3 баланың әнисе булам. Менә минең бу мәктәптә 3 малаем укый. Өчәү дә татар телендә сөйләшәбез, гаиләдә татарча аралашабыз. Битеки малаем күбрәген хәзер монча балалар урыс телендә сөйләшә бирәләр. Шуңа да мин кайгырып торам. Ничек инде менә балалар безнеке урыс телендә күбрәк аралаша. Свердлов өлкәсенең Түбән Серга районында оптимальләштерү нәтиҗәсендә Уфа шигыре, Үрмәкәй, Шәкүр һәм Акбаш кебек татар авылларындагы 4 мәктәп Мирас мәгариф үзәгенә берләштерелде. Этно-мәдәни компонентлы мәктәп буларак биредә барлык дәрестән тыш чаралар милли үзенчәлекләрне исәпкә алып уздырыла. Татар телен укыту мәсьәләсендә мәктәп алтын урталыкны тота. Башлангыч сыйныфларда атнасына 2, өлкән сыйныфларда 1 дәрес. Безнең авылга килгән бар урыс балалары да урыс семьядан, но алар безгә килгәч, без сразу әйтә торган идек. Менә безнең мәктәбебездә татар теле укытыла. У дәрескә йөрийме дип. Bütün родительләр, чөнки бу татар авыл булгас, родительләре дәрескә йөрүсен, укып карасын, килешмәде исә бәрер ди торганнар. Менә шул балалар безнең дәрескә йөри башладылар. Алар ярата башладылар у дәресне. У дәрестән отказлар пока юк. Мирас мәгариф үзәге директоры әйтүенчә, яңа закон проекты тел белән бәйле барлык проблемаларны да исәпкә алмый. Барты безнең мәктәпкә килгән балалар икенче илләрдән, Үзбекистан, Таҗикистан, аларга ничек укытуны без пока решать итмәдек. И финансовый яктан роль играет. Нинди укытучы белеп, например, үзбек телен, таҗик телен монда бер дәрес өчен килер дип, без аны пока бу сорауга җавап бирә алмыйм. Ана теле һәр кеше өчен кадерле бер ядкәр. Туган телне сайлау мәктәптә уку предметын гына сайлау түгел. Татар әдәби теле ул безнең әдипләребезнең теле. Безнең уртак телебез. Ул нинди генә төбәктә яшәмәсен татар, нинди генә диалектта сөйләшмәсен, татар әдәби теле аркылы үзенең хәзинәсен саклап кала. Гүлия Садыйкова, Әлфия Габдишева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Быел Ак Калфа оешмасының күчмә утырышын Орчада уздырдылар. Оның темасы Орча төбәгеннән чыккан язучыларның әсәрләрендә чагылдырылган йола гореф-гадәтләренең бүгенге көн күрештә кулланылышы. Чарада Австралия, Швеция, Алмания, Болгария, Белоруссия, Казахстан, Кыргызстан кебек чит илләрдән дә һәм Россия төбәкләреннән 150гә якын гүзәл зат катнашты. Вакыйга урыныннан хәбәрчебез Ләйсән Вафина.
Ошык ес киң күңел белән каршы алдылар ак калфаклыларны. Арча төбәгендә кунакларны бик яраталар. Үз гадәтләрен саклап, авыл җанын саклап, авыл сакчылары булып яшәүчеләр яши монда. Гүзәл затларга матур концерт программасы әзерләгәннәр. Самавырдан кайнар чәй белән сыйладылар. Аллага шөкер. Авылыбызда, авыл халкыда шушында яшәгән кешеләребездә көннән-көн искитмәле матур тормыш белән яши. Хәзер кеше элекке белән чагыштырганда бөтенләй культуралы менә русча әйткәндә инде культуралы халык яши хәзер авылда. Арчаларга барсам иштеп кайтам. Иң тәмле су ул сездә диләр. Үзе йомшак, чәйгә бик тә тәмле, тәнгә, җанга сихәтле диләр. Авыл халкы чишмәгә бүгенге көндә дә табынып яши, һәм ул шулай булырга да тиеш. Су безнең нигъмәтебез, су безнең сәламәтлекнең нигезе. Һәм без һәр грамм суганы саклап яшәргә бурычлы. Урта Курса авылының ялт иткән балалар бакчасын, мәктәбен, мәчетен, мәдәният йортында күреп киттеләр. Бүген камырын бигрәкләрдән алды. Менә йомры икмәк тә пешеп җитте. Кая да бераз суныга тәрәзә төбенә куеп торыйм. Дәрәҗәле кунаклар каршында балалар бакчасы сабыйлары да бик теләп чыгыш ясады. Мәктәптә Госман Бакировның мәдрәсәдә беренче көн әсәреннән эзе күрсәттеләр. Авылның җирле музейлары да үзе бер горурлык. Экспонатларның күплегеннән күзләр камаша. Музейны баетуда бөтен авыл халкы катнашкан. Мәдәният йортында Мөхәммәд Мәгъдиевның ут чәчәге әсәреннән сепарат аерту фольклор күренешен күрсәттеләр. Элек бит инде менә һәр авылда бер генә сепарат булган. Менә ул Урта Курсада берәү булган инде. Ул Галимбек абыйларда, Зәйтүн апайларда булган. Ул Мәхмүз апалар Югары Курсаныкы. Аларда бер сепарат булган. Мәхмүз апай инде шунда сепарат айырткан. Анда инде бөтен авыл чиләк кигән белән килә торган булган. 4-5 сыер тоткан кешеләр бар. Безнең җирлек бик матур яши, бик күңелле яши, бик бай яши дип әйтер идем. Әгеберчәк авылында гүзәл затларны җигүле атлар белән каршы алдылар. Мөхәммәд Мәгъдиевның каз канатлары әсәреннән урак уру фольклор күренешендә күрсәттеләр. Менә безнең әби бабайларыбыз, тамырларыбыз ничек яшәгәннәр, менә шуларны күрсәтү безнең максатыбыз. Үзебездән калачак буыннарга тапшыру. Менә шуның өчен тырышабыз. Киемнәре дә, реквизитлары да өлкән буыннарның истәлеге. Мөхәммәд Мәгъдиев музее белән дә таныштырдылар. Бирдә аның һәр ядкәрен күз карасыдай саклыйлар. Ишекне ачып кергән һәр кемне Мөхәммәд ага үзе каршы ала сыман. Ипи пешерү күренеше беркемне дә битараф калдырмады. Җигүле сөлгеләр татарның сафлыгы, паклыгы билгесе. Менә мин кичтән әшитеп куям инде камырны, әйбәтләп салап, шүлмәктә шушыңа булгатам. Бу инде бер гасырдан артыклык шүлмәк безнең. Ул безнең гаиләбезнең яткәре. Шуннан без ул изелгән камырны иртә белән әйбәтләп күпертәбез. Аңа яңадан менә он салабыз да әйбәтләп без аны кулдан төшкәнче әйбәтләп басабыз. Беләсезме, ел сайын без киләбез шундый күчмә утырышларга. Ел сайын нидер дә яңалык күреп китәбез үзебез өчен. Мәчеткә кергәндә мәчет имамының фамилиясе язып куйган, телефоны язып куелган. Мин моны кайткач үзебезнең имамнарга әлбәттә әйтәм. Чөнки мәчеткә килгән кеше, имам һәр вакыт мәчеттә булмый, бу инде аңа кирәкле мәгълүмат. Мөхәммәд Мәгъдиевның туган нигезендә күреп киттеләр. Мөхәммәд абый Гөберчәк авылын бик яратты, аның халкын бик зурлады. Үзенең әсәрләрендә геройлар Гөберчәк авылы халкы, безнең як халкы. Ак калфаклыларның башка төркемнәре Яңа Кишет, Симитбаш, Кушлавыч һәм Арчаның башка авылларында сәяхәт итте. Район үзәгендәге Әлифба музее, әдәбият һәм сәнгать музеенда да кунак булдылар. Свердлау өлкәсеннән чакырылган осталар ак калфаклыларны 2 көн рәттән тамбурлы чигү серләренә өйрәттеләр. Очрашу пленар утырыш белән тәмамланды. Лесинбаевна, татарлар, Арча районы. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Киләсе атнада татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Аны Инсаф Абдулла алып барачак. Сау булыгыз.